Алхамдулиллахи раббил аламин, вассалату вассаламу аля расулихи Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи аджмаин, амма бa'д. Ан ибн Аббас радиаллаху анху ан Расулиллах саллаллаху алейхи вассалям фима ярвихи ан раббихи табарака ва тааля قال: إن الله عز وجل كتب الحسنات وسيئات ثم بين ذلك، فمن هم بحسنة فلم يعملها كتبه الله عنده حسنة كاملة، وإن هم بها فعملها كتب الله عنده 10 حسنات إلى 700 ضعف إلى أضعف كثيرة، وإن هم بسيئة فلم يعملها كتبه الله عنده حسنة كاملة، وإن هم بها فعملها كتبه الله سيئة واحدة. رواه Buxoriy Muslim. Bu qudsiy hadislardan bo'lib tura endi. Buxoriy ham Muslim jıyıntığında kela turan sahih hadislardan. Ibn Abbas degan sahobadan rivoyat qilinadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytdi, Robbimiz Alloh aytdi, ya'ni qudsiy hadisda ul Robbimiz Alloh aytdi deb aytdi endi. Durustlikda de Alloh subhanahu va taolo de izgilikni de izgi amallarni ham noshar amallarni yozib qo'ygan dey. Ya'ni nosharlikni da ham yaxshilikni da bo'ldirgan deydi. Shundan so'ng deydi bayyana zalik anglatgan dey. Qur'onda, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam hadislarida dindiy amal noshar amal bo'la, dindiy amal yaxshi amal bo'ladi deydi. Ham فمن هم بحسنة فلم يعملها كتبه الله عنده حسنة كاملة. Kim de niyatladi dey, biror izgilik qilirga indimi, ham ishlamishi qoldi ekan shul izgilikni deydi, ul anga to'la shu ajr savobini yozacaq dey. Kishi masalan, narsa degan so'z endi bu anglatamiz. Kishi birorni izgi amal qilirga o'yladi dey niyatida. Masalan, biror muhtojga endi sadaqa berga bo'ldi. Masalan, 5000 tankasini tiqdi deyman, mana bir faqir miskinga bo'lisham deb chiqib ketdi endi. Niyatida bor, ixlosdan Allohga yaqinayam deb endi shu kishiga yordam etam deb endi. Ham borganda yo'lda aqchasini yo'qoldi. Masalan, nima? Yoki urlaylar qaroqlar deydi, yoki talab ollar. Turli hal bo'lar mumkin. Ham sadaqasini bermay qoladi. Ammo lekin Alloh subhanahu taolo narsa dey, to'lisincha shu sadaqa ajrini yozib qo'yadi. Ishlamasa da dey. Chunki u niyatladi, shuni ishlarga bordi, ammo lekin nimadir sabablar orqasida berolmay qoldi dey. Alloh taolo anga baribir shu niyati uchun, shu izgiligi uchun shu sadaqa bergan kabi yozib qo'yadi. Ham shulay yo'q, masalan, biz bitta bilamiz, masjidga boramiz. Masjidda jamoat namozi bosib o'quv 27 savobga tura, shulay bit endi. Ham kishi masalan chiqib ketdi-da, hozir bigrakda mana buzloviq chiqqanda bosqichdan toyib yig'ildi-da, kelib tushdi. Oyog'ini og'rittirdi, masjidga bora olmadi. Yana kirib o'qiy ekan, u baribir shu 27 savobni olacak. Ne uchun? Chunki uning niyati masjidda o'qiy, jamoat bilan unda borig'a intildi, borig'a tirishdi. Ammo lekin toyib yig'ilib unda og'rittirdi oyog'ini masalan. Ham bora olmay qoldi. Alloh taolo baribir shu 27 savobini yozacak. Chunki uning niyatida bor, u qaror qilgani, boram ishlayim deb. Mana shu sabablar uni tutqarlab qoldi. Yoki ertaga masalan biz bitiramiz sunnat bo'yicha понедельник, четверг payg'ambar sallallohu alayhi vasallam o'roza tutgan. Ham bek zo'r nafl ibodatlardan bo'lib turadi shu понедельник, har kun, har otnaning shu понедельник, четверг kunni o'roza tutdi. Ham kishi kech bilan niyatlab yotdi, ertaga o'roza tutam deb endi. Ham ikkinchi kunga turdi, masalan, og'ritib ketdi, hali bitta unda qon bosimi ko'tarildi yoki unda temperatura ko'tarildi, tomog'i og'ritdi, og'ritib ketdi, ham o'roza tuta olmadi. Mana shu huzuri bo'ldi, shulay bit. Ammo lekin shu niyati bilan yotgan uchun, qaror qilgan uchun Alloh subhanahu taolo shu kunni o'roza tutgan kabi ajr savobini beradi. Chunki ular niyatida bor. Ham Alloh taolo bila. Ularni shu uzr sabab osha tutmadi, ammo lekin to'la ajr savobini beradi. Ham وإن هم بها فعملها كتبه الله عنده 10 حسنات إلى 700 ضعف إلى أضعاف كثيرة. Әгәр дә инде шушыны эшләсә инде ди, шушы ниятләгән изге гамәлен. Без бит сөйләштек, изге гамәлне ниятләде, әмма эшләмәде, шулай бит? Әгәр дә инде эшләсә ди шушы изге гамәлне ди, иң әз микъдары ди әҗер савапның 10 әҗер савап ди. Менә берәр гамәлне кылды икән, берәр изгелеккә 10 әҗер савап бирә ди. Шушы 10 әҗер савапны 700 гә хәтлек күтәрә ди. Һәм тагын да күбрәк күтәрә ала ди. Шушы э, савапның дәрәҗәсен ничек күтәрә? Безнең ниятебезгә карап, ни сыйфатлы шушы гамәл эшләнде, гыйлемебезгә карап, һәм инде э, ни ихласлыгыбыз күпме рәвештә шушы Аллаһ ризалыгы өчен булды. Менә шушы Аллаһ Тәгалә шушы бөтенесенә карап, иң түбән 10 әҗер савап, иң күбе инде 700 гә хәтлек арттыралар. Мәсәлән, кеше мәчеткә килеп намаз укыймы? Менә безнең һәрберебезнең әҗере төрлечә. Кемдер тулысынча Аллаһ Субхану Тәгалә 700 гә күтәреп бирәлә шушы намазның әҗерен инде. Кемнекедер ун гына бирәлә. Мәсәлән, кеше килде, әй, шулай кирәк инде менә, укырга кирәк, пенсиягә чыккач инде бөтен кеше мәчеткә бара дип килде, гадәти хәл. Аллаһ Тәгалә бирә аңа ун әҗер савап. Мә, ал. Ә кем инде килде, ихластан Аллаһка якынаям дип, Аллаһ Тәгалә әмер итте, Аллаһка буйсынам, э, Аллаһның кушкан әмерләрен үтим, ихластан килде, җәннәткә керәм дип инде бөтен шушы ниятләп инде Аллаһ Тәгалә и камил рәвештә намазын укыды, намазның хөкемнәрен белә, нәрсә аны боза, бөтен шушы гыйлеменә таянып инде намазын укыды. Аллаһ Субхану Тәгалә шушыны 700 гә мәртәбә күтәреп әҗер савап бирә. Бу бөтен нәрсә, бөтен изгелеккә дә кагыла. Намазга гына түгел, мәсәлән, сәдакага да инде. Сәдака биргәндә дә, мәсәлән, шушы 5000 шушы мохтаҗга илтеп бирде икән, шулай шушы сәдака өчен кемдер 10 гына әҗер савабы ала Аллаһ каршында, кемдер инде шушы 700 гә мәртәбә һәм тагын да артыграк итеп Аллаһ Тәгалә дәрәҗәсен бирә ала. Әгәр дә ихластан булды икән, Аллаһка якынаю булды икән инде, теге юмарт булды икән инде, бер дә теге саранланмыйча шундый бик каты ихлас булып инде. Шуңа күрә менә бу безнең ниятебезгә, безнең гыйлемебезгә, безнең иман дәрәҗәсенә карап инде Аллаһ Тәгалә әҗер савапны инде төрлечә бирә инде. Һәм менә бу хадис уята безне, изгелек кылганда тулы күп итеп әҗер савап аласыбыз килсә, без шушы изге гамәлебездә булдыра алганча ихлас булырга тиешбез, булдыра алганча теге Аллаһка якынаям дип хис итәргә тиешбез. Шушы кылган изгелебез гадәт кенә булырга тиеш түгел, көндәлек рәвештә эшли торган. Һәр вакытта да шушы гыйбадәтебезне яңартып, ниятебезне яңартып, ихласлыгыбызны, иманыбызны куәтләп, шулай итеп изгелек кылырга тиешбез. Гадәт кенә, көндәлек ни генә булырга тиеш түгел. И бу күрсәтә Алла субхана ва тәгаләнең юмартлыгы турында. Бер кечкенә генә изге гамәлгә дә 700 гә мәртәбә арттырып бирергә мөмкин ди әҗер савапны. Аллаһ Тәгалә юмартлыгы турында инде. Шуннан соң ва ин һамма бисәйиатин фәләм я'мәлһа катаба Аллаһ инда хәсәнәтән камилә ди. Һәм берәр кеше гөнаһ эшләргә, берәр начар эш эшләргә уйлады диме? Фикер туды ди. Әгәр дә туктап кала икән, шушы гөнаһ эшләмәүдән, аңа шулай ук Аллаһ Тәгалә бер изгелек яза ди. Мәсәлән, кеше кайткач, бер бүген мин дә аулай, бер кеше дә күрми, әзрәк чиертеп алыйм әле дип, әзрәк кенә салып куярга уйлый икән име. Әгәр дә ана искә төшә, туктале, мин бит намазда укып, мәчеткә йөрим, Аллаһ Тәгалә тыйды бит, Аллаһ Тәгалә күреп тора бит әле, Аллаһ ризалыгы өчен калдырам дип туктый икән, Шушы гөнаһны эшләмәгән өчен Аллаһ Субхана бер изге гамәл язып куя ди. Бер әҗер савап бирә ди. Аллаһ ризалыгы өчен инде шушы гамәлне калдырган өчен инде. Әмма дә ләкин монда тагын бер нәрсә әйтергә кирәк. Галимнәр әйтә инде, әгәр дә бу ихластан Аллаһ ризалыгы өчен калдырса гына Аллаһ та әҗер савап яза ди. Әгәр дә инде бүтән төрле гозер булып эшләмичә кала икән. Мәсәлән, хак кайтам да бер кеше юк, бүген аулагый, салам дип кайта, әмма ләкин кайта да аның юганда яшереп куйган бер чити. Шулай бит инде. Эшләмичә кала, ах дип үкенә. Аллаһ Тәгалә моңа эшләмәсә дә гөнаһын яза. Чөнки Аллаһ ризалыгы өчен калдырмады, ә менә шушы читиенең юклыгы өчен анда шушы хәмернең юклыгы өчен генә калды. Аның бәре күңелендә кала. Эх, булмады бит инде. Ә кибеткә барырга ояла, чөнки бөтенесе белә, бөтен авыл халкы белә, сөйләячәк. Шулай бәре күңелендә кала. Берәр шундый мөмкинчелек булса, тагы бер җибәрермен әле. Аллаһ Тәгалә моңа гөнаһны язачак, эшләмәсә дә. Чөнки аның монда уенда нияте булды. Әмма ләкин менә шушы ниндидер гозер чыгып, инде аны тоткарлап калды. Бәре гөнаһлы була ул, эшләмәсә дә. Ва ин хамма биха фa'амилаха катабаһу Аллаһ саййа вахида. Әгәр дә инде эшләде икән инде шушы гөнаһны ди, Аллаһ Тәгалә аңа бер гөнаһ яза ди. Бер шушы бозык начар гамәлне яза ди. Менә бу күрсәтә Аллаһ Тәгаләнең нинди рәхимле икәнен. Әҗер савап эшләсәк, 10 әҗердән 700 мәртәбәгә арттырам ди. Ә гөнаһ эшләсәң инде бер генә гөнаһ язам ди. Күрәсезме, изгелеккә Аллаһ Тәгалә арттыра 700 мәртәбә хәтле. Ә гөнаһка берне генә язып куям ди. Бер гөнаһ кылган кебек кенә ди. Гөнаһны арттырмый. Бер гөнаһлык эшләде икән инде, шул эшләгәнне генә язып куя. Менә бу Аллаһ Тәгаләнең безгә рәхимлелеге, колларына карата миһербанлыгы, шәфкатьлеге турында күрсәтә. И нинди юмарт булуын күрсәтә Аллаһ Субхану. Изгелекне арттырам ди, ә гөнаһны инде берне генә әйтеп язып куям ди инде. Менә без уйланса, Аллаһ Тәгалә безгә карата нинди рәхимле. Ә без шуны кадерен белмибез, бәрбер дәвам итәбез Аллаһка итагать итмәскә, гөнаһ кылырга инде. Аллаһ Субхану Тәгалә безне ничек ярата? Әҗерләребезне арттырам ди. Аллаһ Субхану Тәгалә шушы хәдис белән, шушы гыйлем белән инде тәүфик бирсен гамәл кылырга инде. Субханакаллаһу бихамдика, ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.